Башкорт дәүләт медицина университеты галимдары хәрәкәт итүдә ризикләнгән неврология авырулары менән яфаланган пациенттар өчен үзенчәлекле костюм уйлап тапкан. Толырак мәгълүмат хәбәрчебез Гүзәл Ишкинина сюжетында. Тәү карауга ябай гына күренгән костюмда датчиктар да электродтар да бар. Улар ярдәмендә хәрәкәт итүдән туктаган аяк, кулдар эшләй башлай. Лабораторияда без яңа костюм кулланабыз. Шул костюм ул инсульт һәм төрле неврология авыруларын кичерүчеләргә дәвалауда һәм реабилитацияларга ярдәм итә. Уны кеше кия һәм шул костюмда махсус рәвештә физик күнегүләр эшләй. Шуннан костюм уларның хәрәкәтләре турында информацияны компьютерга ибәрә һәм шуннан кәрәккән мускулларга электрик импульс ибәрә. Шуга был костюм ул реабилитация өчен киләсәктә киң кулланылачак. Компьютер аша сигнал бирү менән хәрәкәт итмәгән кул аяктар бөгелә башлай. Башкорт дәүләт медицина университетының галимдары һәр авыруга аерым алгоритм уйлап табырга ниятләй. Күпселеге бындай пациентларның инсульт кисерүчеләр ди табиблар. Исследовательский өчен аны кулланабыз. Карабыз, ничек инсульттан соң восстановление бара, ничек кеше нинди мышцалары күбрәк эшли, ниндиләре әзрәк эшли. Костюм тагын икенче оборудование бар. Менә бу видеоокулограф дигән ай-трекинг өчен установка. Ул кешенең күзләренә карый, күзе буенча аның кайфын белә, аның ничек аның хәтере. Күп вакыт кешеләр сөйләшә алмыйдыр. Менә бу установка аша төрле задание биреп, аларның күзләренә карап, менә шундый информация алырга була. Белоруссияда уйлап табылган виртуаль ысынбарлык костюмы иң беренче тактиль тоюды һиземләү өчен уйлап сыгарылган. Уны кигән кеше хугуды косаклауны тоя ала. Бындай үзенчәлекле костюмды минең хезмәттәшем Александр үзендә киеп карарга юрәт итте. Хурайык хәле нисек икән? Чувствую себя немножко марионеткой. Доктор со мной делает все, что захочет. Хочет, чтобы я руку согнул, хочет, я в пляс пойду. Киләсәктә иһә бындай костюмды реабилитация үҙәгендә санаторий профилакторийда ла киң куллану яулаясак ди табиблар. Костюмда көс талап ителгән күнекмәләрдә башкарган осракта уларның файдаһын да тиҙрәк һиҙергә мөмкин. Он током бьет или только считывает? И бьет, и считывает. Һуңгарак авыруларда куллану өчен әле команда һау кешеләрдән айыру күнегүләренә карап махсус алгоритм уйлау менән мәшгуль. Костюм — это, понимаете, как бы комплекс большой. Мы же можем в дальнейшем сделать отдельные носимые маленькие ортезы. Такие есть зарубежные некоторые аналоги, но вот российских, например, нету до сих пор. IT-технологиялар медицинаның киләсәге ди белгечләре. Был эш университеттың приоритет дәүләт программаһынан ярдәм алган проекттарның бере. Гүзәл Ишкинина, Урал Шарипов, Хәбәрдар, Башкортстан.